Узы барышы күнгі юңбақны мен Румил Карамиев елсияшақмын Шалы ТВ телеканалында яңалықлар, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Оғачлар ауды светофорлар ішлеуден тоқтады. Дауылы жил шағарға тоғын нинди зиян салды һәм мындай қауытырышы қойшанға қадар сақланыр. Бүгін матбугат конференциясында Baby Box булдыру хакында сөйләделәр. Шәһәрдә яңа туган сабыйларны калдырып китү өчен махсус тартма кайчан әзер булыр, Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Диджейлар сәхнәдә күңел радиосы бар да мәхәббәттән башлана мюзиклын әзерли. Репетициядә Айгөл Юнусова булып кайтты. Ни өчен инвалидлыкны алалар? Балаларына китек ирен һәм аңкау диагнозы куелган ата-аналар моның белән килешми. Бу очракта нишләргә? Борчулы ата-аналар һәм белгечләр фикерен Ләйсән Ханова тыңлады. Талпанар һөҗүме башланды. Республикада соңгы атна эчендә урман бите кадалуның 5 очрагы теркәлде. Шалыда зыян күрүчеләр бармы? Шаллы гадәттән тыш хәлләргә әзер түгел, көчле давылдан соң кичә беренче автомобиль юлында баннерлар ауды, светофорлар сафтан чыкты. ГЭС бистәсендә агачлар сынды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. ГЭС бистәсендә көчле җилгә агачларда түзмәгән 10-нчы комплекста агач кәүсәсе сынып, шитил машинасы өстенә төшкән. Шаһитлар әйтүенчә, агачлар инде 1978 елда утыртылган булган. Беренче подъездда заявление жазып, ноябрьнең 18-ендә бирелгән ЖКХ-3-га. Ә беркемгә дә бернәрсә дә кирәкми. Инде ничә еллар боремся бу ни спилитетәргә, агачны. Берәүгә дә кирәкми. Аны килделәр, карадылар, астын кисәргә дибез, ә кисмиләр. Күрше йортта да шундый ук хәл. Юл уртасында агач ята. Тик аны давыл була калса дип шәһәрдәшләр үзләре кискән. Ә менә бу машина хуҗасы автомобилен койма янына куюына бик үкенгән. 58-18 йорты каршындагы киртә машина янына төшкән һәм аны бамперыннан сөйрәп алып киткән. Без 15-12 прихожу домой. Потом раз, смотрю, у меня машина уже стоит кверху. Ветер сильнее, видать, был, и он забор упал. ГЭС бистәсендә көчле җил шимбә мәсе вакытында җыелган чүпне таратып ташлаган. Әмма шәһәрдәшләр монда җилне генә гаепләми. Чүпне төяп алып китергә тиешле машина вакытында килмәгән. 2 мәртәбә җарга мусорны тиеш түгел бит инде без. Без бөтен поселок белән җыйдык мусорны. Татарстанда бүген дә гадәттән тыш һава торышы саклана. Көчле җил исә ЮХИДИ хезмәткәрләре һәм коткаручылар шәһәрдәшләргә ерак юлларга чыкмый торырга киңәш итә. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, яңалыклар. Шалыда Baby Box ачылачак, ул яңа шәһәрдә перинаталь үзәк бинасында урнашачак. Бүген инде биредә монтажлау эшләре алып барыла. Статистик мәгълүматларга караганда 2014 елда Россия буенча 126 сабыйның гомере әниләре тарафыннан өзелгән. Республикада да мондый очраклар ешайгач, тикшерү комитеты Рөстәм Миңнехановка хат юллады. Күпчелек фикеренчә, мондый бокслар өмет бишеге. Алар ярдәмендә көтеп алынмаган сабыйларның гомерен саклап калырга булыр иде. Женщина убила своего ребенка прямо в туалете на КамАЗе на работе. Конференция барышында активистлар мондый мисалларны күп китерде. Шалыда соңгы очрак гыйнвар айында теркәлде. Ана кеше яңа туган баласын чүплеккә ташлады, әлегә тикшерү бара. Мондый очракларны булдырмас өчен безнең шәһәрдә дә Baby Box булдырырга карар кылдылар. Ул перинаталь үзәкнең Б-блогында урнашачак. Отделение патологии новорожденных, реанимации новорожденных находится в нашем лечебном учреждении, в нашем перинатальном центре. Больше в городе и в северо-восточном регионе подобных отделений нет. Бу урын яңа туган балалар өчен генә түгел, аноним ата-аналар өчен дә җайлы булачак ди Хәйрия фонды активистлары. Это укромное место. Бу кеше аз йөри торган урын, биредә камералар булмаячак. Видео күзәтү бары тик бокс эченә генә урнаштырылачак. Бу медицина хезмәткәрләре тартмада бала булганын күреп торсын өчен кирәк. Алар кечкенә тәрәзә аша балаларын куеп китә алачак. Сабыйларын мондый тартмага урнаштыргач, аналарның кире уйларга 30 секунд вакыты булачак. Аннан ишек ябыла. Медицина хезмәткәрләренә махсус сигнал килә. Алар тартманы бина эченнән ачып сабыйны кабул итә. Мондый тартманың бәясе 300 мең сум тирәсе. Шалы өчен ул индивидуаль проект буенча эшләнелә. Әлеге җәмәгать оешмалары 100 мең сум акча җыйган, әмма президентның Шалыда 1 июньдә бокс ачылырга тиеш дигән карары дөнья күргәч, бу эшкә сәламәтлек саклау идарәсе белгечләре дә алынды. Акча булыр дип ышандыра алар. Очень сжатые сроки предоставлены, поэтому мы над этим проектом, наверное, полтора месяца где-то работаем. Вот. Поэтому как бы они собирают 1,5 года.
Мы работаем 1,5 месяца. Хәзер волонтерлар белән идарә хезмәткәрләренә берләшеп 100 меңнән артык акча табарга кирәк. Шунысы сөендерә, бокс җитештерүче оешма өлешләп түләүгә дә риза. Шулай өчен шундый бер тартмада җитәри перинаталь үзәк баш табибы. Baby Box ачылуга шәһәрдәшләр дә үз өлешен кертә ала. Акча җыю урыннары экраннарда күрсәтелгән. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Барда мәхәббәттән башлана тамашачылар игътибарына күңел радиосы әнә шул исемдәге мюзикл тәкъдим итәчәк. Хәзер репетиция әзерлек эшләренең кызган чагы. Максат җиңелләрдән түгел, күңел алып баручылар һәм танылган җырчыларны бер сәхнәгә җыю. Репетицияларның барышын хәбәрчебез Айгөл Юнысова да күзәтте. Мин моннан бер 2 көн элек Татарстан тукталышында бер кызны очраткан идем. Танышырга өлгермәдем. Радио алып баручылары эш көненнән соң өйгә кайтырга ашыкмый. Бергәләшеп энергетик мәдәният сараена юл тоталар. Биредә барда мәхәббәттән башлана мюзикл репетициясе үтә. Алып баручылар спектакль сүзләрен ятулар, образларга керәләр. Аның иң кызык мизгеле мөгаен сүзләрен өйрәнгәндәдер, чөнки еш кына онытылып та кала. Чын-чынлап торып, менә тормыштан алынган вакыйгалар егет белән кызның очрашы, аларның киләчәк язмышы хәл ителә. Яңадан шушы яшьлек елларын кичергән кебек буласың шушы мизгелләрне. Һәм дөресен генә әйткәндә, бу рольләр Лилиягә дә миңа да туры киләдер дип уйлыйм мин. Тырыштык. Тырышабыз, тырмашабыз, өйрәнәбез, барысы да яхшы булыр. Мюзикл тамашачылар өчен көтелмәгән сюрпризлар әзерли. Күңел алып баручылары бөтенләй яңа яктан ачылачак. Мисал өчен, яңалыклар алып баручы Җитди Резда Шакирова тәкәббер кызып китүчән хатын-кызны уйнаячак. Бу спектакльдә мине бакчачы ролендә. Без бит инде авыл кызлары бакчада эшләп, бакчада үскән балалар, шуңа күрә бу рольгә керү миңа бердә кыен булмады. Алло! Күңелме? Күңел радиосымы? Алло! Алло! Күңелле мавыктыргыч яңалык профессиональ артист буларак Рафил Сәгъдуллин мюзиклда уйнавын шулай бәяли. Менә мин инде шактый еллар театрда эшләгән кеше, ләкин мин беренче тапкыр мондай эштә эстрада артистлары белән бергә, күңел радиосы алып баручылары белән беренче тапкыр куркып кына килгәнем, аптырап кына килгәнем, бик күңелле, кызыклы гына, бик тере репетициялар бара һәм бик матур гына тамаша килеп чыгыр кебек. Инде 2-3 ай дәврендә Илнур Гомәров такси хезмәтеннән аеруча еш файдалана икән. Таксистның сөйләме үз-үзен тотышына игътибар итә. Илнур яңа образ үзләштерә. Радиога кушылып җырлый беләм инде ди. Хәзер инде эзлибез таксистларның менә киемнәренә туры китереп кепкаларына шундый теге кожаный пиджаклар белән кисәле менә һәм инде менә таксистлар ничек аралаша, менә бөтенесен нечкәлекләренә кереп уйнарга тырышам инде бу рольне. Барда мәхәббәттән башлана мюзикл премьерасы 28 апрельгә билгеләнгән. Энергетик мәдәният сараена рәхим итегез. Айгөл Юнысова, Айрат Закиров, яңалыклар. Татарча мюзикл турында сөйләшүебезне дәвам итәр өчен без студияга күңел радиосының җитәкчесе Резида Ганиеваны чакырдык. Хәерле кич, Резида. Исәнмесез. Менә без сюжеттан күргәнебезчә, бик тә мавыктыргыч, бик тә кызыклы тамаша булачак. Гомумән, менә татар телендә Чаллы шәһәрендә беренче тапкыр мюзикл ясау идеясе ничек туды? Чынлап та күңел радиосы инде бик күп проектларның төбендә ята дип әйтерлек килә. Ни өчен дигәндә, менә Чаллы телевидениесе һәм күңел радиосы белән берлектә безнең җырчы дигән нинди матур халкыбызның күңеленә кереп урнашкан нинди зур проект эшләдек. Әйме аннары соң инде менә Варенье шоу нәкъ шулай халык күңеленә керде. Күңел шоуны гына алсак та, чынлап та халык тамашачы үз итте буларның барысында. Без үзебезне сынап карадык, концертларда катнаштык, алып баручы булдык. Гомумән уйлыйбыз, кабат бит инде без гел яңалыкка, яхшылыкка омтыла бит инде һәрбер редакция күңел радиосында нәкъ шул эздән бара. Шуның өчен без менә шушы мюзиклны ничек иттереп оештырырбыз микән, ничек иттереп алып барырбыз микән дигән идея белән менә шушы кызлар, егетләр бергә, алып баручылар белән бергә утырып сөйләштек тә, без аны дәррәү рәвештә күтәреп алдык һәм әлбәттә инде шушы идеяның проектын без сөйләп бирдек, шушы мюзиклның идеясын сөйләп бирдек инде Зөләйха Мухитовнага, безнең инде режиссерыбыз һәм шушы сценарий авторы. Ул бик матур итеп язып алып килде һәм инде шушы мюзиклның исеме Барда мәхәббәттән башлана дип без матур итеп сөйләп куйдык. Чөнки мәхәббәт ул безнең барыбызның да күңелендә, йөрәгендә. Без мәхәббәт белән бу дөньяга яратылган һәм әлбәттә дөнья бөтенләй шушы ярату
матурлык, шушы хисле тойгылар аша бара торгандыр. Менә исемнән күренгәнчә барда мәхәббәттән башлана. Әлбәттә, монда зур бер урын бирелә торгандыр мәхәббәткә. Гомумән, мәхәббәттән тыш башка темаларда яктыртылачакмы бу мюзиклда? Әлбәттә, башка темаларда яктыртылачак. Әлбәттә, инде бу мюзиклда безнең инде шушы алып баручыларыбыз, тамашачыларыбыз үзләрен шушы сәхнәдә итеп күз алдына китерәчәкләр. Ни өчен дигәндә, алар үзләрен табачаклар. Монда башка тематикалар да бар. Монда бер-берсен яраткан парлар да бар. Монда бер-берсен хөрмәт итеп йөргән менә шушы ике күрше дә бар. Безнең бит инде менә тиздән шушы бакча сезоны башланып китә. Шунлыктан да инде без аны читкә калдырмаска уйладык. Һәм иң мөһиме нәрсә дип әйтәсем килә, ул кызыл җеп булып безнең шушы мюзиклның төп үзәгендә ята торган, безнең инде илебездә шушылай шаулап гөрләп инде без әзерләнеп киләбез бөек җиңүнең 70 еллыгына. Нәкъ шушы бөек җиңүнең 70 еллыгына аталып, иң азакта безнең шушы 90 яшьлек ветераныбыз сәхнә түренә чыга. Шушы ветеран безнең алдагы киләсе буыннарга үзенең васыятен әйтеп калдыра кебек бик мәгънәле, эчтәлекле фикерләр әйтелә. Менә шуны тыңлар өчен генә, шушы мизгелләрне, шушыларны күрер өчен генә дә бу мюзиклга килергә кирәк дип әйтәсем килә минем. Бөтен инде шушы шәһәрдәшләребезне һәм шәһәребез кунакларын бирегә чакырам. Бик матур булачак, бик күңелле булачак. Менә без әйттек, сәхнәдә күңел райсы алып баручылар була, алар артистлар белән бергәләп рәхәтләнеп театраль тамаша уйнаячак. Гомумән, менә бу сәхнәдә сез урын бирәсезме күңелнең үзенә, күңелнең радиосына? Ничек күңелнең үзенә, күңелнең радиосына урын бирмәскә мөмкин? Аның башыннан ахырына кадәр шушы күңел шушында ишетелеп тора. Башынан азагына кадәр күңелне алып баручы да, тамашачы да, монда уйнаучы артистлар да, барысы да күңел белән бер кайный, менә шушы Казанда кайный. Чөнки ниндидер менә күчешләр вакытында, бер күренеш белән икенче күренешне бәйләгән вакытта, күперләр вакытында инде шушы күңел радиосын яратып өлгергән, тамашачылар яратып өлгергән тапшырулар аша без шушы мюзиклның йомагын сүтәбез. Матур йомагын сүтәбез. Һәм әлбәттә, күңел радиосы башыннан азагына кадәр ишетелеп, яңгырап тора. Җырлары да, алып баручыларның шушы тавышлары да. Гомумән, билетларга килсәк, билетлар әле бармы, сатылам һәм аларны кая алырга мөмкин? Әлбәттә, тагын кабатлап әйтәсем килә тамашачыларыбызга, безнең инде бар да мәхәббәттән башына дип аталган шушы мюзикл 28 апрель көнне Энергетик мәдәният сараенда кичке 7дә булачак. Әле билетлар бар. Билетлар Энергетик мәдәният сараенда, шунда кассада сатыла һәм әлбәттә безнең Чаллы телевидениесенә килсәләр дә шушы билетларны алып китү мөмкинлеге бар. Рәхим итеп, килегез, карагыз, күрегез дип әйтәс килә. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без татар телендә булачак мюзикл турында сөйләшү өчен күңел радиосының җитәкчесе Резида Ганиеваны чакырдык. Алга таба безне реклама чыгарылышы көтә. Бездән аерылмагыз, безнең белән бергә каласыз. Ни өчен инвалидлыкны алалар? Балаларына китек ирен һәм аңкау диагнозы куелган ата-аналар моның белән килешми. Бу очракта нишләргә? Борчулы ата-аналар һәм белгечләр фикерен Ләйсән Ханова тыңлады. Талпаннар һөҗүме башланды. Республикада соңгы атна эчендә урман бите кадалуның 5 очрагы теркәлде. Чаллыда зыян күрүчеләр бармы? Какой автомобиль выбрать в кризис? Недорогой в обслуживании, с оптимальной комплектацией и по выгодной цене. «Лада» со скидкой 50 тысяч рублей в Транстехсервис. Сигнализация и зимняя резина в подарок каждому. Набережные Челны, автодорога 8. Только в апреле принимаем сбережения под 10%. Выплата процентов ежемесячно, страхование каждого рубля. Инвестиционная компания «Подъем». Надежное сохранение накоплений. Телефон 20 53 15. Подпишитесь на газету «Пенсионер» всего за 69 рублей в месяц с доставкой на дом. Индекс 31 904. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно.
Datsun Ondo от 376 тысяч рублей. Datsun Mido от 432 тысяч рублей. Кредит 5,5% на 3 года. АКОС Челны 203302. С 23 по 25 апреля в торговом центре «Октябрьская» акция «Покупай челнинское, покупай татарстанское». Приглашаем челнинцев на дегустацию продукции от компаний «Челны Бройлер», «Просто молоко», «Челны мясо» и «Абылдаш». Народные цены, высокое качество, родные традиции. 110-й универсам. Всегда с вами. Әтілесің Миләүшә, мен сиңа тагын бер җыр бүләк итәм. Җырлар Рәшит. Ә җырны сез 28 апрель көнне кичке сәгать 7-дә Энергетик мәдәният сараенда ишетерсез. Бар да мәхәббәттән башлана. Рәхим итегез. Сіз яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, ә без дәвам итәбез. Республика буенча толпаннар һөҗүменә зарланып 5 кеше дәвалану учреждениесенә мөрәҗәгать иткән әлеге чалда бер шундый очрак теркәлде, әмма бу рәсми мәгълүмат кенә. Чынлыкта бу саннар күбрәк булырга да мөмкин. Тайплар фаразлавынча толпаннарны тәннәреннән үз белдекләре белән алучылар да бар. Көннәр җылыту белән бөҗәкләр һөҗүме башланды. Шәһәрдәшләр моңа әзерме? Хәбәрчебез материалны. Көннәр әле җылынып кына килә, шуңа да карамастан шәһәрдәшләр арасында вакытларын табигатьтә уздыручылар шактый. Әмма аларның күбесе талпан кадалган очракта кая мөрәҗәгать итәргә икәнен белми, күбесе йогышлы авырулар хастаханәсенә барырга кирәк дип саный. Больницу, наверное. Или самим чекрыжить его. Ну, знаем. Ну куда? Какую больницу? Не знаю. Не знаете, да? Нет. А вы? В любую свою поликлинику можно обратиться, думаю. О, я об этом не подумала. По-моему, это БСМП. Да, и там делают уколы. Йогышлы авырулар хастаханәсендә кадалган талпанны алучы махсус белгечләр юк. Шуңа күрә бу вакытны сарыф итү генә. Барыбер ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенең травматология бүлегенә барырга туры киләчәк. Клеща удалять на месте не надо? Талпанны үз белдеген белән алырга ярамый. Моның белән безнең белгечләр шөгыльләнә. Җәрәхәтне дә махсус катнашма белән эшкәртәбез. Шуннан соң пациентка иммуноглобулин кадыйбыз. Авыру хакында мәгълүматны санэпидемстанциягә һәм беркетелгән шифаханәгә хәбәр итәбез. Талпаннар шунысы белән куркыныч, алар энцефалит вирусын йөртергә мөмкин. Ул үзәк нерв системасын зарарлы, менингин паралич китереп чыгарырга мөмкин. Инфекциянең үлемгә китерү куркынычы да бар. Чаллыда талпанның энцефалит авыруы таратучымы юкмы икәнлеген билгеләүче лабораториялар юк. Шуңа күрә мөрәҗәгать иткән һәркемгә иммуноглобулин кадыйлар. Әмма әлегә шәһәргә вакциналар кайтмаган, аны бу атнада көтәләр. Шуңа күрә шәһәрдәшләргә аеруча игътибарлы булырга кирәк дип кисәтә белгечләр. Өстәвенә әлегә Роспотребнадзор хезмәткәрләре территорияларны махсус катнашма белән эшкәртүгә керешмәде. Талпаннарга каршы катнашманы май бәйрәмнәреннән соң явым төшемнәр кимегәч кенә сиптерәчәкләр. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Баллардан инвалидлыкны кызганнаганнар. Шәһәрдәшебез Роза Хайруллина шулай ди. Аның улы Ильяска тумыштан китек ирен һәм аңкау, ягъни Зайчигуба диагнозы куелган. 6 яшьлек бала инде 4 тапкыр катлаулы операция кичергән. Алар әле алга табада тагын булачак, тик хәзер гаиләне инвалидлык турында белешмә бирмиләр. Нәтиҗәдә алар ташламалардан да мәхрүм. Хайруллина әйтүенчә, бу әлеге барлык балаларга да кагыла. Проблема турында тулырак хәбәрчебез Лейсан Ханова сюжетында. Безнең юлга хәзер 50 мең акча гына китәчәк һәрбер йөргән сайын. Роза Хайруллина бүген шулай акча сынарга мәҗбүр. Улары Ильяска тумыштан ук китек ирен һәм аңкау диагнозы куелган. Шушы кечкенә малайга 6 ел эчендә инде 4 тапкыр операция ясаганнар. Ай саен Казан табибларына күренеп торалар. Бала үскән саен ким дигәндә ярты елга бер тапкыр пластина алыштыралар. Ильяс бүген дә операциядан соң пластина киеп йөри. Удобно? Иногда неудобно мне бывает. Әлегәчә операцияләрдә тернәкләнү курсы да гаилә өчен бушлай булган. Тик апрельдән табиб алардан инвалидлыкны алачаклары турында әйткән. Эксперт моны анага хәзер бала чит ярдәмгә мохтаҗ түгел дип аңлата. Әгәр дә безгә хәзер инвалидность снимать итсәләр, безгә бөтен лечение, курс реабилитации будет платный. Без ай сайын йөрибез ортодонтка. Лечениега алабыз, пластинкалар ясатабыз. Ул пластинкалар безгә салдырсалар будет платныйлар.
20 елдан артык казналык йөз хирургы булып эшләгән Дмитрий Смородинов әйтүенчә, китек ирен һәм аңкау диагнозы куелган балаларны безнең республикада бары тик Казанда гына дәвалыйлар. Авыру тумыштан килә, нәселдәнлек, экология сәбәпләре төрле булырга мөмкин. Тойбы әйтүенчә, мондый балаларга инвалидлык бирү-бирмәүне медицина эксперты һәр очрак өчен индивидуаль хәл итәргә тиеш. Я считаю, что на начальном этапе Минем фикримчә, бала тулысынча тернекләнеп беткәнче аңа инвалидлык бирелергә тиеш. Бу ата-ана өчен матди ярдәм булып тора. Авыруны дәвалау шактый кыйммәткә төшә. Ул югары технологияле медицина ярдәме санала. Юрист Наталья Михайлова фикренчә дә инвалидлык бирү буенча хәл катлаулы. Узган ел Россиядә яңа критерийлар билгеләнгән. Иң беренче чиратта авыруның төзәлмәс булуы исәпкә алына. Әмма китек ирен һәм аңка авыруын белгечләр тулысынча дәвалап була дип исәпли. Юрист фикренчә, бу норматив актны кире каратуга караганда конкрет баланың инвалидлыгын тану буенча судка бирү нәтиҗәлерәк булачак. Если конкретно в их случае Һәр очракны аерым карарга кирәк. Әгәр баланы дәвалау нәтиҗә бирмәсә һәм сәламәтлеге яхшы якка үзгәрмәсә, бу хакта медицина экспертизасы ясату сорала. Һәм нәкъ менә бу баланың актын кире карауны сорап, судка мөрәҗәгать итү кирәк. Инвалидлыкны тану буенча суд процесслары җитди әзерлек, ныклы дәлилләр таләп итә. Икътисади тотрыксызлык санкциялар вакытында бигрәк тә. Тик чаллы ата-аналары туктап калырга җыенмый. Хәйруллиннар хәзер имзалар җыю өчен балалары инвалидлыктан мәхрүм ителәчәк ата-аналардан текләшик көтә. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Жеңінің 70 елы оңайынан Чолотова билетлар ойната бүтін Россия һәм халыкара бәйгеләр лауреаты Визит джаз оркестры жеңу көне концерты белән 23 апрельдә КамАЗ эшлекле мәдәни комплексында чыгыш ясаячак. Чакыру билетларын алу өчен жеңу көненә багышланган 4 еллык шигырь уйлап табарга кирәк булачак. Бәйгенең шартлары белән безнең телекомпанияның ВКонтакте төркемендә дә таныша аласыз. Менә шундый күңелле яңалык белән бүгенгә мисене белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.